Мәулиев Руслан, Әсхәл Әхмәт Хужа, башкорт теле. Туган тел үгеннән элек туган тел тидрәп күрмә телеңә. Туган тел бит агыдылга тиңдәш, сүп ташлама агыдылыңа. Бысракатна Урал таугаяңа, туган тел Урал тиңдәше. Урал батыр башкорт туын сигән, ошо телдә генә һөйләшеп. Туган телгә аслан кул күтәрмә, туган тел атаң теле, атасына кулын күтәргән тел, гафу итмә, йөре, илеле. Бурай 2-нче гимназияһының 11-нче класс укучысы Гыйлметдинова Лиана. Рәми Гарипов, туган тел. Мин халкымдың сәскә күңеленән бал кортындай аны йыямын. Йыямын да йәнле ынйылардан хуш есле бер кәрәс куямын. Шугала мин беләм тел кадерен. Бер телдән дә телем кәм түгел. Көсле лә ул бай да, ягымлы ла. Кәм күрер тик уны, кәм күңел. Халкым теле, миңа хаклык теле. Унан башка минең илем юк. Илен һөймәс кенә, телен һөймәс. Иле юктан гына теле юк. Әсән теле, миңа сәсән теле. Унан башка минең халкым юк. Йөрәгендә халкы булмагандың, кеше булырга ла хакы юк. Бурай 2-нче гимназияһының 5-нче класс укучысы Нурия Әхмәтова Наилә. Баязит Бикбай, туган тел. Ердә кеше һөягенән убалар үскән. Тел, тере шишмә, үлмәгән, бүгенгә еткән. Шул теленнән тыуҙым, үҫтем, торам бөгөндә. Аңлай мине ғәзиз халҡым, туган телендә. Минең телем, туган ерем, әсән тауышы. Халҡымдың бай хазинаһы, таҙа намыҫы. Ерҙә халыҡ йәшәй икән, теле лә йәшәй. Телен асҡанда һәр бала әйтәсәк әсәй.